Җәмәгать менә шул теге инде ике чыгарыш ясады менә. Татарстан нинди хәлдә яшәгән. Урыс телендә ясасаң, аны тотыналар бәхәсләшергә. Менә нәрсә клевещите на советское прошлое дип тотыналар. Белемләр юк. Менә мин әгәр дә бер мөмкинлек булса, бер 2 сәгатьлекме, 1 сәгатьлекме шулай утырып дискуссия. Мин аларга бүтән документлар чыгарып, газетләрне күрсәтеп, хатта кайсы әбиләрне чакыртып, ул вакытта яшәгән, авылда мәсәлән, ничә бала үстергән, ачлы-туклы яшәгән, даяркы булып эшләгән, күпме хезмәт хакын алган. Һәммәсен мин шуны шулай китереп, дәлилләп утырыйм. Алар шунда нәрсә дип әйтер. Алар теге кайдан чыккан шул тотыналар. Менә яхшы яшәдек. Инде әйтәсем килә. Укыдым хатта 64 елнымы Хрущев бит әнә рөхсәт биргән атырга. Халык бит мискин ашарына булмаган анда. Нәрсә ашарга эшләп биргәннәр алар. Новороссийск, Новочеркасск, Новороссийск Бутында трайны, Новочеркасск шәһәрендә. Шундай хәл булган бит алар. Аларга теге расценкаларны төшергәннәр. Шул ук кибетләрдә бәяләр үскән. Хрущев ничек вакытта по просьбам трудящихся дип шулай дип язалар. Мискиннәр алар шунда, Новочеркасста. Шул бит директорына мөрәҗәгать иткәннәр, ашарыбызга юк. Хәл юк эшләргә дип. Ул анда инде курсагын үстереп, майлы курсагын шул теге артык симезлектән чыдый алмыйчы теге инде директоры әйткән инде ит булмаса ливер колбаса алыгыз, ашагыз дип шулай дип мыскыллаган. Шуннан инде шунда Мәскәүдән Хрущев карагыз, ул бер ягыннан мен инде теге ул күп кешене алар шул теге азат итте, тегеләй булай дип анда яхшылыкларын итәм, демократия, чөнки иреклек булды. Язучылар, шагыйрьләр күбесенә нитек мөмкинлек ачылды дип күп нәрсә аны мактарга була. Шунда да карамастан бу махровый нәрсә дип әйтәләр инде ул. Ул шул махровый кем инде менә белмим. Үзегез инде бер шул теге табыгыз анарга эпитет инде. Эпитет ул ни? Тагы шундый нинди кеше инде ул. Вот шунда инде ул рөхсәт биргән. Алар теге урамга Хрущева на колбасу дип шундый плакат белән чыккач, рөхсәт биргән атырга, аларны атып инде асфальтка канларын хата юалмагач, асфальтны теге өстеннән теге шушыны менә юлны өстеннән асфальт белән укладчик теге бар бит асфальт. Гудронмы нәрсәме инде шул асфальт белән өстеннән яуып куйганнар инде шулай. Ни каток белән күрмәсеннәр нәрсә дип. Менә сиңа халык тора нәрсә белән аерыла. Капиталист, бердән дә кул куйдырып алганнар кагаз. Ул нәрсә инде нәрсә информация матбугат инде печать инде информация белән нәрсә дип әйтәләр. Уртаклашмыйм дип кул куйганнар һәр кайсы. Шул аны чит илдә булса андый нәрсә. Ул вакытта инде иртәдән кичкә кадәр телевидение күрсәтер, бүтән каналлар, бүтән газет тулы. Менә империалистик илләрдә халыкны кул итеп тоталар. Алар чыкканнар, рабочылар, эшчеләр сорап ашарга, мискиннәр, аларны атканнар, кан кыйганнар дип. Бер атна шунда шу булып торый, шунда. Шулап торылар. Үзләрендә шул ук андый нәрсәне тыйып, менә шуны әйтәс килә. Ул менә кем бәхәсләшергә ярата, шуны беләм микән, шул андый менә шул белем бар микән аларда, шундый менә шундый булган хәлләр хакында. Ул ник менә Хрущев әйтмәгән, без гаепле, андагы җитәкчеләр гаепле, без гафу үтенәбез, һәр кайсына менә ярдәм итәбез, шулай дип. Алар инде Мәскәүдән сораган да, Мәскәү әйтә, ата бирегез дип, халык күтәрер. Чөнки алар күтәрсә, алар тимәсә, бүтән шәһәрләрдә дә халык бәлки күтәрелергә мөмкинлек булган. Шуңа күрә ул куркып, тегеләрне атканнар инде. Вот. Шуны әйтәсем килгән әле. Безнең авылда, Кибеттә, әйтерсез,
it satıldı mı? Yok. Süt satıldı mı? Yok. Kaymak satıldı mı? Yok. May satıldı mı? Yok. Tagı нәрсә инде? Ну, булса ипи шул. Каткан конфетлар. Нәрсә инде печенье. Авылда кибеттә бер нәрсә юньле булмыйдыр. Менә киләләр алар теге минемчә ул теге мәктәптә безә укыттылар укытучылар. Алар мискиннәр аларга юньләп бирмәгәннәрдер. Алар ачлы туклы теге авылның ашханасында совхозның шунда аша бирделәр инде. Мәсәлән, кем сыер тотмады, ул ачлы туклы торды. Шуңа күрә күбесе сарык тотырга кирәк, сыер тотырга кирәк, сыерны савырга кирәк, печән совхоздан яздырып алырга кирәк. Вот, салам, шуны белән ашатып кышлап чыга, шуңа җәйкене далага җибәрә. Шуны әйтәсем килә. Ул укытучылар, алар инде шундый авыр хәлдә булды катлаулы. Безне менә гади кешеләр кебек. Чабанлар инде бераз шул менә бераз гади дисә түгел дисә дә була, чөнки алар кәҗә үзләренең кәҗәләрендә арасында сарыгын тоттылар. Совхоздан печән алып кайтып, силос алып кайтып, кыш көнне шуны ашатып, үзенең кәҗә сарыгында ашаттылар алар. Шулай ит кыш көнне сугым суйып, сыермы, үгезме суйып ашап тордылар кыш көнне. Менә мәктәптәге укытучылар ачлы туклы яшәде. Кем яхшы яшәде? Әйткән бер вакытта бер видеода югары белемле специалистлар анда күп. Главный агроном, главный зоотехник, главный механик, главный ветврач. Кем генә юк анда? Завгар, прораб, күп эшләр, главный инженер. Район үзәгеннән килсә берсе, мәсәлән, райкомнанмы, райисполкомнан алар инде ит алып китәләр. Хатта аларга инде көз көнне яшелчә дә яздырып бирәләр складтан. Безгә инде халыкка нәрсәле простолюдиным дип әйтәләр урысча. Көз көнне инде карбыз яздыралар, мәсәлән. Кәбестә юк, карбыз яздыралар. Алманы мин күрмәдем. Алманы үзләре өләшеп калганнар инде безнең совхоз бакчасында үсәдри ул. Карбыз шул ләгәдри. Әйе. Ни, помидор үстерәләр. Кыяр истә калмады, помидор. Помидор яздырып әле исемдә без тег мәктәптән кайтабыз да каймак белән шул помидорны салат ясап тамак туйдырадыр. Шул помидор яздыралар кыш көнне. Калган вакытта нәрсә ул? Кыш көнне бер вакытта тик килде Польшадан алмалар. Җәй көнне бер сабантуйга лимонад, кыш көнне бер генә мороженое килде. Шуя бетте. Менә шундый безне яраттылар авылларны шул вакытта. Авылдан имеп кенә яттылар. Алар не местность, не паспортизована дип кагаз бирәләр, сельсоветтан справка кайсыларына ул вакытта. Мәсәлән. Соңыдан инде күрдегезме? Халык шәһәргә качты, чөнки авылда авыр булды, тормыш авыр. Шуңа күрә инде хөкүмәт баш ватты, ничек аны Сталин чорында каты тоттылар бит, чыгармадылар. Инде паспортлар бирә башлагач, шуңа күрә Брежнев чорында аптырадылар. Шуңа нефть хакы үсте. Шуңа күрә дөньяда, шуңа күрә шул нефть акчасына бераз яшәп калдылар инде. Афганистанга без керткәч 79 елны безнең солдатларны, шунасын Америка мусулман илләре белән сөйләште, гарап илләре белән, теге нефть табучы, шулар белән сөйләште дә демпинг ясадылар. Нефтьнең хакын төшерделәр. Бик күп нефть сата башладылар. Нефтьнең хакы төште дә. Шунасын теге чөнки мусулман илләре монарга ачу килеп Советлар Союзына, мусулманның иленә кирдең дип, шулай Олимпиадага бик күп илләр килмәде. 1980 елны, шуңа күрә 84 елны Америкага да безнекеләр соцлагерьдан бармадылар, 80 елны тегеләр дә килмәделәр Олимпиадага. Без университетта укыган чакта шунда продовольственный программа. Мин сөйләсәм берәүгә, Америкада шулай, мәсәлән, компартиямы нәрсәме кабул итсә шундый программа, адәм көлкесе. Бездә продовольственный программа до 1985-90 и вплоть до 2000 года дип чыккан шундый программа халыкны тукландырырга. Тукландырдылармы, юкмы, менә үзегез инде беләсез аны. Хатта бездә университетта ашханада иттә юнәп күрмидерик. Менә заводларга мин язырга барган идем, газет өчен язырга шунда заводларда тавык беренче блюдо урысча әйтмеште, икенче тавык буладыр. Шәһәрдә тавык сатылмады, дефициты бик зур дефицит. Новочеркаскны куркканнар да, шуңа күрә тавык ичмәсәм ашатканнар заводта. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, исән сау торыгыз.